أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم Аллаһ Субхана ва Тәгалә Коръәни Кәримдә дә һәм шулай ук аның хәбибе Расулуллаһ Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә наданлык мәсьәләсендә бик катгый рәвештә кисәтеп куялар. Әй кешеләр, әй иман китергән бәндәләр дип безгә мөрәҗәгать итәләр. Наданлык, җаһиллек аркасында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән хәдисләрендә шушы иң куркыныч диннең бер афәте, диннең югалуына бер юл ача торган нәрсә, иң беренчесе мөҗтәһидун җаһилун ди. Ягъни афәтүд дин сәләсә. Диннең афәте югалуы өч нәрсәдән башлана. Иң беренчесе муҗтәһидун җаһилун. Ягъни надан килеш, җаһил килеш тырышкан кеше. Икенчесе диннең шушы югалуына бер юл ача торган, диннең зәгыйфьләнүенә, ягъни кешеләр арасында дин зәгыйфьләнмәс тә, әмма кешеләр арасында зәгыйфьләнүенә, кешеләрнең күңелендә зәгыйфьләнүенә бер сәбәп булган нәрсә, ул идагату, ягъни бирү ли гайри әһлихи, шушы динне, гыйлемне әһеле булмаган, профессионал булмаган кешеләрнең кулына эләгүе ди. Мәсәлән, бүгенге көндәге кебек бөтен мәгълүмат, информация, белем түгел, гыйлем түгел, мәгълүмат турында сүз бара. Бөтен җирдә таралган. Нинди э, диннең кайсы ягы турында нинди мәгълүмат алырга теләсәң, аят, хәдис буларак яки башка төрле нинди фикхи мәсьәләләр буларак, бөтенесе турында мәгълүмат таралган. Ләкин ул шулкадәр күп ки, Шуларның арасыннан сайлый белү кирәк. Менә шуның өчен белем тиешле кулда булырга тиеш. Ягъни әһелендә булырга тиеш. Мәсәлән, намаз уку мәсьәләсендә генә дә хәдисләре төрле-төрле. Фикхта, мәзхәбләрдә төрлечә-төрлечә. Шуның кайсысы шушы җирлеккә, шушы бер җәмгыятьне туплый ала торган икәнлеген галим кеше билгели. Ягъни бөтенесен бергә кулланып булмас. Каршыңа өч төрле аш китереп куйсалар, дүрт төрле аш китереп куйсалар, мәсәлән, шунда борщы да, шунда эшчие дә, шунда чумарасы да, шунда токмачы да. Син бит аның дүртсеннән дә берсеннән бер каптың, икенчесеннән икенче каптың, башта бер тәлинкәңне ашап бетерәсең. Каршыңа пылау да куйдылар, каршыңа тагын ниндидер бер башка төрле э, ризыклар да куйдылар. Шуның башта берсен ашарга, тегесенә дә сузылсаң, монысына да сузылсаң, дүртсеннән дә ашасаң нәрсә диләр? Бу бирәм булганча ашый диләр. Бу ялгышкан диләр. Бу тәненә, сәламәтлегенә зарар китерер бу кеше диләр. Диндә дә шулай ук. Мәгълүмат бик күп. Ләкин аны тиешенчә куллана торган кешеләр булырга тиеш. Һәл ястәвилләзина ягъламун вәлләзина ла ягъламун. Белем адәме белән, белем кешесе белән белемсез кеше, надан кешене чагыштырып булырмы ди? Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә мәсәлүһум, ягъни аларның мисаллары кәззулумати вән нур. Яктылык белән, мәгърифәт белән бер зөлмәт, караңгылык кебек. Вә мәсәлүһүм кәлбасиру вәл агма ди. Шулай ук дәвам итеп Коръәни Кәримдә тагын бер аятны китерәбез. Ул да булса күрми торган кеше белән күрә торган кеше мисалында. Ягъни күрми торган кеше берникадәр капшап булса да ниндидер мәгълүматны алыр, ниндидер үзенә бер эшен эшләр, ләкин ул төгәл иттереп эшләмәс. Профессиональ дәрәҗәдә булмас. Харап ителүе, диннең харап булуы әнә шушы ике мәсьәләдә. Надан килеш тырышу һәм тиешле әһеле булмаган кешенең кулына бирү. Бүгенге көндә шушы мәгълүматтан кулланып күпме фетнәләр чыга. Фетнә димәк, ягъни кешеләрнең диндә аңлашылмас дәрәҗәдә Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылыр урынына шушы ничек намаз укырга кирәк, ничек тегесен эшләргә кирәк, ничек монысын эшләргә дигән бәхәстән артык китми. Ул бәхәстә һаман таптанып тора. Ягъни бер машина. Юлда барганда авылда яңгыр яуганнан соң, бу колеядан ничек чыгарга кирәк икән дип, дүрт-биш кеше җыелып, менә болайрак чыксаң чыгар, болайрак куйсаң чыгар, болайрак курсаң чыгар дип талашып басып торуның мәгънәсе булмаган кебек, бөтенесе бергәләшеп шул машинаны шул колеядан, шул пычрактан, шул быкырлыктан этеп чыгару бер юлын, бер услубын, бер ысулын табып этеп чыгару хәерле булган кебек, биредә дә диндә дә шулай ук. Әгәр дә, мәсәлән, бер врач кеше бер авыруның өстенә килде, бер хирург кеше, бер хирург менә болай кисәдер иде, икенче хирург болай кисә иде, өченчесе болай, дүртенчесе болай. Ничек тегенекен дә карыйм әле, моныкын да карыйм әле, тегесен дә карыйм әле дип, шушылай эшли башласа, аның каршындагы ул пациенты, ул авыру кеше, хаста кеше үлеп китәчәк шул өстәлдә. Диндә медицинадан нечкәрәк. Дин андый гына түгел. Күпме иманлы булган күңелләрне үтерүчеләр булды. Күпме иман караклары булды. Күпме кешене адаштыручы булды. Алай укыма, болай укы. Тегеләй эшләмә, болай эшлә. Кеше килгән, ихластан Аллаһ Тәгаләгә ялвара. Догага кул күтәрә, күзләрен җома. Ихластан җылый-җылый ялвара. Аллаһ Тәгалә шулай ди. Җылый-җылый ялварыгыз миңа. Юк, монсы болайрак икән. Менә монда бер җирдә күрдем, тегендә күрдем, монда күрдем, тегеләй итте, болай итте. Җитәр. Җитәр бу мәсьәләләрдә. Әһелләренә калдырыйк. Надан кешеләрнең сүзләренә колак салмыйк. Надан бу мәсьәләнең әһеле булмаган кеше. Бу мәсьәләдә профессионал булмаган кеше. Укып бетереп кенә, ниндидер мәдрәсәләр, ниндидер университетлар бетереп, китаплар укып кына әле булды дигән сүз түгел, аңлады дигән сүз түгел, тәҗрибә кирәк. Удгу иля сәбили раббика бил хикмәти вәл мәүгыйзәтил хәсәнәти. Күркәм сүз белән, хикмәт белән Аллаһ Тәгалә юлына чакыр, Аллаһ Тәгалә юлында йөр. Аллаһ Субхана Тәгалә юлында кешенең хикмәт дигән сүз нәрсә ул? Кешенең бүгенге көндәге торышы, бүгенге көндәге аңлаешы, аңлый алуы, бүгенге көндәге кешенең халәте, шуннан чыгып, юк, менә болай язган, менә болай күрдем, болай укыдым, ишеттем фәлән, алай бара торган эш түгел ул. Була торган эш түгел. Җаһиллек, наданлык. Бер җирдә таптанып торабыз, шуңа күрә ислам динендә дә. Гайбәт. Кирәкмәгән гайбәтләргә керешәбез. Кирәкмәгән кешеләр турында фикер йөртәбез. Кирәкмәгән нәрсәләр турында уйлыйбыз. Сиңа ни? Башка кешенең гамәл гыйбадәте сиңа ни? Нәрсә бирә? Син үзеңне кара. Ва атухум яумал кыямати фардан. Кыямәт көнендә берәм-берәм килерсез. Аллаһ Тәгалә каршына. Инни вахидун каһһар дияр Аллаһ Тәгалә. Бу Коръәннең аятлары. Мин бердәнбер каһәрләүче. Аллаһ Тәгаләнең җәмале бар, җәләле бар. Җәмале белән безгә хәер, ихсан күрсәтер. Җәләле белән безне бу дөньяда сыный, җәләләтен күрсәтә, үзенең бөеклеген күрсәтә. Зул җәлали вәл икрам. Үзебез турында кайгыртырга. Берникадәр булдыра алганча үзебез турында. Ләкин өйрәнергә. Өйрәнү дигән сүз тегеннән-моннан укып мәгълүмат алу дигән сүз түгел. Өйрәнгәнеңне тәҗрибә кыл. Хәзрәти Гомәр ибн Хаттаб радиаллаһу тәгалә ганһу әйтүе буенча, без ике аятьне, иңгән, вахи булып килгән ике аятьне аладыр идек. Шуны ятлый идек, шуны көндәлек тормышыбызга кертеп, шуны кулланып, шунарга күнегеп, шуннан аерым яши алмаслык дәрәҗәгә килеп җиткәч, тагын ике аятьне өйрәнә идек. Мөхәммәд салләллаһу бер сүзен тормышка ашырганнан соң, көндәлек тормышыбызга кертеп, шуны кулланып, дөрес иттереп, без дөрес эшлибезме, я Расулаллаһ? Без шушылай дөрес барабызмы, я Расулаллаһ дип әйтеп, шушыны төгәл иттереп, чарлап, шушыны кайрап, төгәл иттереп урынына утырткач кына күңелебездә, тормышыбызда, тәҗрибәбездә шуннан соң гына дәвам итәдер. Бүгенге көндә орды, бәрде, тегеннән, моннан мәгълүмат алып, шуны нәфескә куеп, нәфес ничек тели, шуның артыннан ияреп, мин бу аятьне болай аңлыйм дип, мин бу аятьне болай күрәм дип, үзенең нәфсесенә ияреп китү, бу җаһиллек, наданлык, бу исламдан ерагайта торган күренешләр. Алла сакласын. Бүгенге көндә шушы җаһиллек аркасында, наданлык аркасында кешелексез мәнсезлек сыйфаты пәйда булды мөэмин мөселманнар арасында, кайберләр арасында. Кешегә кызгану хисе бетте җаһиллек аркасында, наданлык. Наданлык аркасында. Кунакчыллык бетте. Кадер-хөрмәт бер-берсенә бетте. Бер-берсен ихтирам итү, олы кешене олы итеп, кече кешене кече итеп, җитәкчелекне, ягъни имамлыкны имам итеп, мәзинне мәзин иттереп, хөрмәт итеп, ниндидер бер олы кешегә хөрмәт күрсәтү бетте бүгенге көндә. Шуңа күрә Аллаһ Субхана Тәгалә безне бу җаһиллекләрдән сакласын. Я Раббым, Пәйгамбәребез саллаллаһу догасы белән мөрәҗәгать итәбез. Аллаһумма нәсәлүкә гыйльмән нафиган вә нәгуду бика мин гыйльмин гайри нафигин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.